Ямле май кишендә Саба дулкыннары телевидениесе үз эшен башлый. Салкын булса да яз булып кала, күңелләрдә ул үз матурлыгын югалтмый. Әз генә булса да сезне эшегездән ял иттереп атна информацион программасының чираттагы чыгарылышын карарга чакырабыз. Бүген 5 май, җомга көн, студияда Гөлназ Гатауллина. Шушы көннәрдә Саба Җәмигъ мәчетендә районның авыл имамнары катнашында имам мөхтәсиб сайлау җыелышы булды. Аның эшендә Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев, район җитәкчелеге, авыл җирлекләре башлыклары катнашты. Җәлил хәзрәт мөхтәсиб вазифасына моңарчы да районда бу эшне зур җаваплылык белән башкарган Айнур хәзрәт Әхмәтовны тәкъдим итте һәм ул бер тавыштан Саба районы имам мөхтәсибе итеп сайланды. Татарстан Республикасын урманнарга бай төбәк дип әйтеп булмый. Урманлыклар бездә 17,16% гына тәшкил итә. Хәзерге вакытта яшел зоналарны арттыру буенча күп төрле эшләр алып барыла. Шуларның берсе урман утырту көне акциясе. Гөлшат Галиәкбәрова дәвам итә. Урман утырту көне 2011 елдан бирле һәр сезонда үткәрелеп килә. Ул безнең табигать турында кайгыртуыбыз билгесе. Аның максаты урманнарны үстерү генә түгел, ә киң җәмәгатьчелектә аңа карата сакчыл караш тәрбияләү. 29 апрель көнне Сабаның сәләтле балалар мәктәбе Байлар Сабасының Шамил Усманов урамындагы калкулыкка агачлар утыртты. Бу эшкә алынганчы алдан ук эзләнү, әзерлек эшләре алып барылды, ди мәктәп директоры Лейсан Билалова. Безнең укучылар чынлапта бөтен нәрсә белән кызыксынучы, бик белемле укучылар. Яш укый мәктәптә. Алар инде чынлап та Сабадагы бөтен агачларны өйрәнеп чыктылар. Аларның үзенең торышы, агачлар ничек үсә, җайлашканмы безнең территорияга. Һәм Сабада нинди агачлар күпчелек, тиз җайлашып китәләр, алар барсын да өйрәнделәр. Һәм шуның буенча алар проект эшен республика күләмендә якладылар. Һәм бу экологик дәрес барышында да без ул проектны тыңладык. Бу тикшерүләр һаман да дәвам итә. Балаларның туган яклары белән кызыксыну, аны матурларга тырыш, ул бик гадәти күренеш һәм ул шулай булырга тиеш. Һәр кеше бит безнең тирә-ягын матурларга тиеш. Шуңа күрә безнең беренче мәктәп территориясын матурладык алар белән менә ничә ел инде. Агачлар утырттык, чәчәкләрнең төрлесен утыртып карадык, төрле агачларның үзебездә китүен төрле тикшерүләр белән үткәрдек. Һәм инде безгә менә шушы территорияны бергәч, без бик сөенеп, бирдә агач утыртырга булдык. Миләш агачлары тәкъдим иттеләр безгә. Менә 308 агач утыртылды. Кичә безнең әтиләребез, егетләребез килеп чокырларны казып куйдылар әзерләп. Бүген инде без бөтен укучыларыбыз белән һәрбер кешенең үз агачы бар, һәрбер баланың, һәрбер әтиянинең. Шуңа күрә бу аллея бик алар өчен бик якын булыр дип уйлыйм. Мәктәпне тәмамлап чыккач та алар монда килерләр, искә алырлар. Ул бик матур булып үсәр, Сабабызны ямьләп торыр тагында. Тирә-юнебездә яшеллек күбрәк булган саен табигатыбызның экологик халаты яхшыра. Тирә-юнебездә яшеллек күп икән, үзебезгә дә күңелле. Сәләтле балалар мәктәбе укучылары һәм укытучылары белән бергә Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Равил Гасимов та агач утыртты һәм агачларның саны түгел, ә аларның төпләнеп, ныгып китүе мөһимлегенә басым ясады. 29 апрель день посадки леса урман утырту көне итеп билгеләнгән иде бит. Без уйлыйбыз, дөрес көн сайлангандыр дип, аның аз генә агачларга да җылысы кирәк. Әле сока движение полностью башланган. Буларга тиеш түгел, агачлар төпләнеп калырлар дип уйлыйбыз. Киң кылач алды дип мин саныйм, чөнки авыл җирлекләре белән дә без сөйләштек, эш алып бардык. Аларның да һәр кайсында алдагы еллардагыча агач саны кууны максат итеп куймаган идек быел. Мин 100-ны, мин 200-ны утырттым дип отчет биреп, аннары көскөн ул 100-ның унысы каламы юк микәнен дә белү түгел. 15-20 төп агач утыртылсын, ләкин аны тәрбияләп, тамырланып, яфрак ярып, китүен тәэмин итүне бурыч итеп куйдык һәм шулай эшләнде дә авыл җирлекләрендә дә. Шушы агачлар менән нинди матур урын сайланган безнең шушы одаренный мәктәп коллективы белән агач утыртырларга ике дәрес үткәргән вакытта Рәис Мәргәч тәкъдим иткән иде. Мәктәпләрнең үзләренә дә истәлек булыр, берәр аерым урын алып утыртсак ничек булыр икән дип, шул балалар иң беренче чиратта хуплап алдылар бу фикерне. Бүген менә шул хыялны тормышка ашыруда катнашуыма мин дә бик шат. Бу көннәрдәге һава торышы да үсентеләргә үсеп китәргә ярдәм итәр дип өметләнеп була. Шулай ук яхшы тәрбия һәм сакчыл караш та кирәк. 9 май бәйрәме якынлашкан көннәрдә һәр оешма предприятие үзләрендә эшләп лаеклы ялга чыккан өлкәннәрне, ветераннарны барлый, өйләренә барып хәл белә, үзләренә чәй табыны әзерли. Узган атнада халыкны эш белән тәэмин итү үзәге өлкәннәрне кунакка дәште. Үзәк җитәкчесе Данис Габдрахманов өлкәннәрне ачык йөз белән каршы алды һәм яңа ачылган үзәк белән таныштырды. Без бабайларыбызны, әбиләребезне җыеп, үзебездә эшләгән ветераннарны бер кат хөрмәт йөзеннән аларны кунак итеп алабыз. Һәм бүгендәге бу традиция туры калып, аларны монда җыйдык.
Безнең бүгенге көндә күрсәтәсе килә яңа зданиене, безнең оешманың нинди яңа шартларда эшләвен һәм аларга киләчәктә дә безнең белән араны өзмичә, безнең булган шушында яшь хезмәткәрләргә үзләренең киңәшләрен, нәсихәтләрен биреп, киләчәктә дә бергә араны өзмичә матур итеп эшләргә һәм яшәргә дигән теләк белән аларны менә елга бер мәртәбә җыеп алабыз. Төрле елларда халыкны эш белән тәэмин итү үзәгендә эшләп, лаеклы ялга чыккан өлкәннәр ул чордагы хатирәләрне яңарттылар һәм заманча эш урыннары өчен сөенүләрен белдерделәр. Коллегаларына бүләкләр тапшырдылар. 2004 елдан алып 2007 елга кадәр эшләдем мин пенсиялардан 69 yaşına пенсия киттем. Ну, бу оешма инде ул үзе кичкенә генә күренсә дә, аның әһәмияте бик зур минемчә. Чөнки халык мәнфәгатьләрен куярга торган оешма, халыкны эшкә урнаштырып, аны акчалы итү, хезмәткә җәлеп итү, шундый бик мөһим бурычлар куелган бу оешмаларда. Бу зданиене күргәч, әлбәттә, мин бик дулкынландым, бик сөендем. Без эшләгән чалларда булай ук мондый мөмкинлекләр юк иде. Ну, барыбер да эшләр, тормышлар ямьле, күңелле үтте. Авыр чорлар булса да, безнең зданиебез центрда вакытта, бүлмәләребез шәүе. Без шунда эшләдек, тату гына специалистлар яхшы бик. Вот, алар һәр инде күбесе лаеклы ялда, главный бухгалтер менә Миҗамал апа, Кадрия, алар бик көчле специалистлар иде. Шулар белән безгә кул ташып, бергә матур итеп 5 ел тирәсе 5 елдан артык эшләргә насыйп итте Аллаһ Тәгаләбез. Очрашуга килгән Миҗамал апа Ибраһимова Сабада халыкны эш белән тәэмин итү үзәге ачылгач та эшкә килә һәм 19 ел хисапчы булып эшли. Кадрия апа исә ул вакыттагы шартлар белән хәзергеләрне чагыштырып та булмый диде. Без эшләгән бу дәврдә авыр вакытлар булды инде, сүзләгән юк, ул вакытта акчалар да юк иде бит инде. Без күбрәк инде безработныйларга не белән продукциялар белән дә түләдек. Ниләр организацияларыбыз взаимный зачет, алар күчерә алмыйлар инде, фонд занятости бар иде бездә. Элек безнең оешмада инде мин үзем теге башта фонд занятости не белән, фонд белән заниматься иттем. Ул вакытта не акчалар юк, оешмалар акча күчерә алмыйлар. Бизнеслар күчерә алмыйлар иде, күчерә алмыйлар иде. Аннан соң инде менә шушы не белән оешмалар белән договорлар төзеп, аннан соң ул вакытта вексельләр дә җыйдык инде, төрле вакытлар булды инде. Шул хәтле условиялар туган монда. Эшләүчеләргә дә, килүчеләргә дә бөтен условиялар да бар. Уңышлары да яхшы. Беренче урыннарны алып баралар. Ансына бик сөендек, Алга таба да бик уңышлар булсын инде аларга. Сәламәтлекләре булып, уңышлы эшләр булсын. 1991 елда ачылган халыкны эш белән тәэмин итү үзәгенең яңа бинага лаеклы матур эшләре дә бар. Нәтиҗәләре буенча Россия рейтинги буенча, Татарстан рейтинги буенча 16 елда беренче урын алды һәм 27 көнне безнең Казан шәһәрендә булды министрлыкта 16 ел эш нәтиҗәләре буенча иң яхшы хезмәт күрсәтү үзәге дигән конкурс. Без анда республикада 3нче урынны алып кайттык. Үзәктәге җылы очрашу соңыннан шәй табыны янында дәвам итте. Дәвам итәбез. Әле күптән түгел татар теле һәм әдәбияты буенча 5нче халыкара олимпиаданың гран-при ияләре мәгълүм булды. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы баскет-холл комплексында үтте. Әлеге бүләккә Япониядән Накамура Мидзуки һәм безнең райондашыбыз Ризалә Юсупова лаек булды. Бүләкне алар Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов кулыннан кабул итеп алды. Исәнмесез укучылар? Хәерле көн, укытучым. Халкым теле, хак телем, син йөрәк телем. Киләчәгем өчен мәңге кирәк телем. Киләчәгегез өчен туган телегез, ана телегез мәңге кирәк тел булсын. Ризалә Юсупова Түбән Утар авылы кызы Измә урта мәктәбенең 11нче сыйныфында белем ала. Күңелендә башлангыч сыйныфлардан ук татар теле һәм әдәбиятына карата мәхәббәт яши. Моннан тыш тарих фәне, рус теле, математика дәресләрендә үз итә. Кичкенәдән төрле олимпиада конкурсларда катнашу чыныгырга, күпләп белем тупларга ярдәм итә. Халыкара олимпиадада Татарстан районнарыннан, Россиянең 25 төбәгеннән һәм 13 чит илдән 500дән артык кеше катнашкан. Шулар арасыннан гран-прига ия булу иң югары дәрәҗәләрнең берсе булып тора. Олимпиада 2 турдан үтте. Беренче туры теоретик тур, икенчесе иҗади. Теоретик тур татар теле, татар әдәбияты, Татарстан тарихы буенча белемнәрне сынау иде. Татарстан тарихы ул быелгы яңалык.
Шушы фәннәрдән тулайым бер олимпиада эшләнелгән, икенчесе инде иҗади тур. Башта үз туган яң һәм үзең турында сөйләп китәсе, һәм үзеңнең сәләтеңне күрсәтергә кирәк иде. Ахырда инде булган бөтен баллар кушылып, уртак нәтиҗә чыгарыла. Президент кулыннан шундый мәртәбәле бүләкне кабул итеп алганда нинди хисләр кичердең? Әлбәттә, мин бик тә шат идем. Андый бүләкне алу бик тә күңелле. Мондый уңышларга ирешү үзенә якыннарына шексез шатлык бүләк итә. Гран-при иясе ярдәм иткән остазларына, әти-әнисенә, шундый дәрәҗәле чараларны оештырганнары өчен җитәкчеләргә шексез рәхмәтле. Мәктәп директоры Айнур Шаймарданов район мәктәп данын бар республикага таныткан әлеге укучы турындагы мәгълүматларны тагын да тулыландырып җибәрде. Безнең мәктәпкә килгәнче үк без Ризаләнең уңышларын ишетеп беләйдек инде. Һәм менә безнең мәктәпкә килгәч тәген ул уңышларга ирешүен дәвам итте. Узган елда да, менә быел район олимпиадасында ул 6 беренче урын яулады, 1 призлы урын яулады. Республика олимпиадасында 1 җиңүче булды 1 предметтан һәм 3 предметтан шулай призлы урыннар яулады. Шулай ук әле менә соңгы уңышы 5нче халыкара татар теленнән халыкара олимпиадада да ул гран-при иясе булды. Ризаләнең уңышларына biz бик сөйнәбез. Ул безнең мәктәбебезнең горурлыгы дип әйтергә кирәк инде. Укытучысы Василия Мифтахова татар теле һәм әдәбиятының барлык нечкәлекләренә ныклап төшендерергә тырыша. Хәер, Ризаләнең җиңүләрендә мәктәпнең генә түгел, әти-әнисенең һәм үзенең бәяләп бетергесез тырыш хезмәте ятады ул. Ризалә безнең мәктәпкә 10нчы сыйныфка укырга килде. Бик тыйнак кына, акыллы, ак сүзле генә кыз бала иде. Шуннан Ризаләнең Курсабаш мәктәбендә дә бик зур уңышларга ирешкәнен белеп, бу кыз бала белән нәрсәләр эшләрбез икән, алга таба анда алган белемнәрен аклый алырбыз микән дигән иң беренче баштан шундый уйлар йөгереп үтте. Беренче дәресне башлап, алар каршында дәрес бирү үзе бер имтихан булды, чөнки башка мәктәптән килгән укучылар алар икенче төрле булалар. Һәрбер дәресеңә алар үзләренең укытучылары белән чагыштырып утыралар. Шуннан әкренләп бер-беребезгә ияләнеп киттек. Ризалә барлык фәннәрне дә бик ныклап үзләштерүче укучы булды. Үткән уку елында татар теле һәм әдәбияты буенча район күләмендә беренче урынга чыкты. Аннан инде республика олимпиадасында җиңүче булды. Бу безнең өчен бик зур шатлык иде. Ризаләнең һәрбер материалны үҗәтләнеп өйрәнүе, бик зур тырышлыгы, сабырлыгы мине сокландырды. Ризаләгә һәр вакытта яңа уңышларга омтылдырып, яңа уңышларга таяныч булырга әти-әнисенең укытучы булуы да сәбәпче булгандыр. Әнисе дә татар теле әдәбияты укытучысы. Ризалә 10нчы сыйныфта республикада җиңү яулаганнан соң зур өметләр белән канатланып кайтты. Алга таба да инде 11нче сыйныфта олимпиадага әзерләнергә, бала искиткеч сәләтле. Аның инде татар теленнән генә аерым әзерләнергә мөмкинлеге булмады, чөнки олимпиадага бер фәннән бара, икенчесенә, аннан гына кайта да тагын икенчесенә чаба. Менә шулай итеп, аның мәктәп тормышы гел укулар белән, гел әзерлек белән үтте. Һәрбер олимпиадада я җиңүче, я призер була. 10нчы сыйныфта татар теленнән республикада җиңүче булып кайткач, Ризалә шундый проектка катнашу вакытына иреште. Өстенлекле милли мәгариф проекты кысаларында үткәрелгән талантлы яшьләрне үстерү Россия Федерациясе президенты премиясенә лаек булды. Ул стипендиат булды безнең. Biz аның белән горурланабыз. Һәм инде 137 талантлы яшьләрне, республиканың 137 талантлы яшьләрне котлау миссиясенә безнең Ризаләбез дә катнашты, ләкин ул көн инде мәктәптә имтихан булу сәбәпле ул катнаша алмады. Ризалә шундый мәгариф министрының рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Һәм инде
бу укучының бик зур җиңүе булып тора. Бу ел инде район күләмендә җиңүче булып татар теле әдәбияты олимпиадасыннан республик олимпиадасына бару хокукын яулады һәм инде Ризалә призер булып кайтты. Ризаләнең әтисе Зөфәр абый укучыларга математика һәм физика фәненнән белем бирә. Әнисе Раилә апа татар теле һәм әдәбияты, тарих фәне, җәмгыять белеменнән укыта. Ризалә безнең гаиләдә беренче бала инде ул. Ул тугач бик хәрәкәтчән иде. Хәзерге белән чагыштырганда ул үзе инде видеолардан карап бик шаккатып утыра. Балалар бакчасына йөргән вакытта ашык дәресләрдә катнаша. Ул вакытта үзенең белемнәре бар икәнен күрсәтәдер, белемнәрне җиңел үзләштерә иде. Түбән Тар башлангыч мәктәбендә бик төпле белем бирделәр. Андан соң инде Курсабаш урта мәктәбендә укый башлагач, ныклап торып олимпиадаларда катнашып китә башлады. 7нче класста алды инде ул беренче мәртәбә олимпиадада урыннар. Аның өчен иң кадерле урыннар булып торадыр инде ул грамоталар булып. Шуннан дәвам итеп китте инде. Безнең гаиләдә әтисе дә, әнисе дә укытучы булуның да йогынтысы булгандыр инде. Ризалә үзе укуга бик җитди карый. Дәрес хәзерләтер өчен инде аңа ниндидер аерым карап утыру, аны мәҗбүриләү кирәк түгел. Бөтен вакыты бүленгән. Бу көндә дә менә алды аның имтиханнар тора, бердәм дәүләт имтиханнары. Шулай булса да инде ул бик күп олимпиадаларда катнашып, аның вакыты анда да узды. Шуңа күрә хәзерге вакытта аның вакыты тагын да бик нык бүленгән булырга тиеш. Һәм ул шулай да инде атнаның 7 көнендә аның бүленгән һәрбер фәнгә алга таба бирәсе фәннәре буенча. Шулай әзерләнеп йөри. Алга таба уңышлар телибез инде. Имтиханнары да яхшы булсын олимпиадалардагы кебек. Һәм алга таба үзе теләгән юлны сайлап укырга китүен теләп алабыз инде. Тормышта үзенә яраклы булган, үзе теләп эшли торган һөнәр сайлап, шуның буенча белем алып, үз юлын дәвам итсен дип. Көндәлек тормышта инде улга кагылып китсәк, өйдә әти-әнисенә безгә булыша. Хатын-кыз эшләре генә түгел, ул бик кызыксына техника белән дә, техника йөртү белән дә пешәннәр вакытларында, басуларда йөргән вакытта, аннан соң өйдәге эшләрдә бик теләп катнаша. Буш вакытларында китап укый һәм рәсемгә осталыгы бар, аны рәсем буенча да алган урыннары бар районда, рәсем ясау буенча. Аннан соң компьютерда төрле дизайнерлык эшләре белән дә шөгыльләнә. Шундый күп кырлы кызыксынулар белән яши. Һәм алга таба да шулай үзенең кызыксынулары буенча үзе теләгән эшләрдә рәхәтлек табып, шуннан матур нәтиҗәләргә ирешеп яшәргә язсын дип алабыз. Шын татар кызларына хас тыйнаклык, мөлаемлек тә җитәрлек анда. Буш вакытында өстәл теннисында уйнарга, рәсем ясарга, астрономия белән шөгыльләнергә ярата. Киләчәктә Казан Федераль университетында белем алып, тел белгече булырга хыяллана. 9нчы класстан ныклап торып татар теле белән шөгыльләнә башладым. Ул вакытта мине Ризалә Зинуровна эзләгән иде. Ул чагында мин татар телендә республикада призер булдым. Аннан соң инде 10нчы класска килгәч да татар теленнән шөгыльләнүне дәвам иттем. Һәм мәсәлән бу олимпиадага әзерлек күбесенчә шул республика әзерлеге белән барып чыккандыр, чөнки әзерлек вакыты эз калган иде. Моңа кадәр башка олимпиадаларда йөрү сәбәпле моңа аерым әзерлек була алмады. Булмыйча да калды. Тагын нинди олимпиадаларда катнашасың син? Районда тарих, җәмгыять, татар теле, рус әдәбияты, математика, астрономия, физика фәннәренә катнаша. Республикага математика, астрономия, татар теле, рус телләреннән призер булдым. Талантлы кеше һәр яклап талантлы була дип юкка гына әйтмиләр. Җәмәгать эшләрендә дә Ризалә актив катнаша. Ул белмәгән фән, кулыннан килмәгән эш юк ди сыйныфташлары. Без Ризалә белән 5нче сыйныфтан бирле бергә укыйбыз. Ул бик әйбәт, яхшы күңелле кыз. Ул минем классташым түгел, дустым да. Бик күп мин аның уңышларына сөенәм. Бик яхшы билгеләргә генә укый.
Укуда да, былай да бик әйбәт наша башка чараларда да. Мин шулай Адилә шикелле 5нче класстан укыйм. Ризалә белән аның турында начар сүз әйтеп булмый. Бик әйбәт укый торган кыз. Һәрбер эшләремдә булыша минем. Мәктәптән тышта без аның белән бик яхшы аралашабыз. Һәм мәктәпне тәмамлашып киткәч, аның белән шулай ук яхшы мөнәсәбәтләрдә калырбыз дип ышанып калам. Аның киләчәк экзаменнарында уңышлар телим. Шундай әйбәт кыз булуын өчен аңа бик зур рәхмәт. Һәрбер тел аз санлы кешеләрнеке булса да, күп санлы милләтнеке булса да, халык иҗат иткән шиксез кыйммәтле хәзинә. Тел яшәсә, халык та яши, тел бетсә, халык та бетә. Ризалә кебек кызлар булганда татар теленең киләчәге өметле дип сөенеп куясың. Халыкның бөтен яшәү гомерендә тапкан иң кадерле зиһен байлыгын саклап, алдагы буынга да җиткерергә язсын. Собаның сәләтле балалар мәктәбенең әтиәниләр комитеты республика күләмендә үткән тату сыйныф серләре бәйгесендә катнашып җиңү яулады. Мәктәпнең конкурста катнашкан 5нче А сыйныфы укучылары һәм әтиәниләре тату сыйныф серләрен безнең белән дә уртаклашты. Бала чакның иң күңелле һәм хатирәләргә бай вакыты ул әлбәттә мәктәп еллары. Сүздә юк, баланың тормышында иң зур һәм әһәмиятле рольне әтиәниләр башкара. Уку процессында катнашу бер хәл булса, төрле җәмәгать эшләрендә һәм чараларда бергәләп катнашу балалар тәрбияләүдә һәм алар белән да якынаюда икенче бер мөһим роль уйный. Шуңа күрә дә Татарстан Республикасы Фән һәм мәгариф министрлыгы үз тәҗрибәсендә яңа бәйге оештырган, мәктәпләрдәге ата-ана комитетларын үзара көч сынаштыру. Төп максат мәктәп укучыларын тәрбияләүгә ата-аналар һәм белем бирү оешмалары белән үзара мөнәсәбәтләр практикасын популярлаштыру. Ә менә Собаның сәләтле балалар мәктәбенең 5нче А сыйныфы егет-кызлары һәм аларның әтиәниләре аеруча креатив. Беренче тапкыр үткән бәйгедә алар җиңүче. Бу бәйге иң элек мәктәп этабын узды, соңыннан аның муниципаль этабы һәм 28 апрель көнне республика этабы булып үтте. Безнең мәктәп сәләтле балалар мәктәбенең 5нче сыйныф әтиәниләр комитеты муниципаль этапта, район этабында иң яхшылардан булып танылып, республика этабында бәйгедә катнашырга мөмкинчелек алды. Иң беренче чиратта тату сыйныф серләре дип аталган күргәзмә эшләргә кирәк булды. Аның ул үз эченә фотоальбом, классның фотоальбомын, портфолиосын, төрле әтиәниләр белән берлектә эшләнгән кул эшләнмәләрен үз эченә алды күргәзмә һәм икенче этабы проект эше. Проект эшенең темасы әти-әниләр һәм мәктәпнең үзара бәйләнеше, проблемалар һәм аларны чишү юллары дип атала иде. Бәйге 5 юнәлештә үтә. Собалар социализация юнәлешен сайлый. Собаны бәйгедә тәкъдим иткән сыйныфның әти-әниләре үзләре дә бик активлар. Һәр яңалыкны кабул итәләр һәм конкурста катнашуны да хуплап кына каршы алалар һәм аннан бары уңай эмоцияләр генә алып кайталар. Нәтиҗәсе республикадан җыелган 50 команда арасында зур җиңү, беренче дәрәҗәдәге диплом һәм күп төрле бүләкләр. Biz bu konkursga көндәлек мәктәпкә килеп репетициялар уздырдык инде. Безгә бик ошады. Бу безне тагы да берләштерде. Ата-аналарны да, балаларны да бик ошады безгә. Безнең сценарий буенча уже выступление әзерләнгән, 7 минутлык чыгыш булды инде ул. Җырладык, бедек. Мондай чаралар күбрәк булса, без тагын да берләшерик, якынайырык. Ошады безгә бик. Бик яхшы очрашабыз. Ата-аналар, балалар белән берлектә бик күп чараларда катнашабыз. Спортивный чараларда була инде, музыкаль бөтен темага. Бүген 5нче сыйныф укучылары якынлашып килүче бөек җиңү көненә әзерләнә. Алар бәйрәм демонстрациясе вакытында Үлемсез полк акциясында катнашачак. Бу чарада да әтиәниләр балаларына ярдәмгә килә. Бергәләп алар сугышта катнашкан якыннары турында мәгълүмат җыйган. Үлемсез полк акциясе 9 май бәйрәменең күркәм традицияларының берсе. Бу акция 2012 елны Томск шәһәрендә гражданнар инициативасы белән башланып китә. Бу акция бик ватан сугышында катнашкан солдатларны искә алу, алар турында мәгълүмат туплау. Беренче рәттән безнең мәктәп укучылары бу акциядә актив катнашалар. Безнең сыйныф укучылары да үзләренең әби-бабайлары турында мәгълүмат тупладылар. Укучылар бүген сугышта катнашкан бабаларын үз күзләре белән күреп белмәсәләр дә, әти-әниләре сөйләвеннән алар турында ачык күз алдылар. Мой прадед Багманов Узихан Гильфанович, он родился 1 мая 1925 года. Он участвовал на войне и
он участвовал на войне и был принят на службу в 1943 году 7 января. Он получил, ему дали множество медалей. Одни из них это за взятие Вены, 30 лет морскому флоту, и также дали медаль за победу над фашистской Германией. Минем әтием ягыннан булган Мәхсүм бабамның әтисе Галиуллин Вәли Галиулла ул 1906 елның Саба районы Олы Миша авылында туа. Ул яза һәм укый белми. Бөек Ватан сугышы башлангач, аны да сугышка алалар. 1942 елда ул 3 баласын калдырып сугышка китә. Башта ул Суслонгер лагерында өйрәнүләр ала, аннары Төньяк Кавказга сугышка керә. Ул иптәше белән танкка ата торган мылтыкны күтәреп баралар сугышка. Менә шунда инде минем бабаем беренче яралуын ала. Ул госпитальләрдә ятып чыга, аннары тагын сугыш, тагын яралану. 1943 елның язында мине шартлап, аның кулы бик каты имгәнә. Врачлар аны кисергә уйлыйлар, ләкин ул рөхсәт бирми, кулсыз нишләрмен инде ди. Шуның аркасында ул сугышта катнаша алмый һәм аны кире өенә кайтарып җибәрәләр. Өенә кайткач, ул авылда колхозда эшли, үзенең гарип кулы белән төрле эшләр эшләргә өйрәнә. Шулай ук ул сугыштан кайткач, аларның гаиләсендә тагын 2 малай туа. Шулай иттереп, бик озын гомер яшәп, минем бабам 92 яшендә 1998 елда вафат була. Мой прадед Галимов Агли Галимович воевал с 1941 года по 1945 год в Великой Отечественной войне против гитлеровской Германии. Сәләтле балалар мәктәбендә Бөек Ватан сугышында катнашкан, тыл хезмәтендә булган һәм шул чор балаларының исемнәрен барлау эше дә алып барыла. Менә шундый хәтер альбомы төзелгән. Сугыш чоры балалары турында 100-гә якын язмыш теркәлгән анда. 2 ел рәттән безнең мәктәбебез коллективы тыл ветераннары турында хәтер альбомы туплый. Әлеге быел исә без Бөек Ватан сугышы чоры балалары турында хәтер альбомы ясадык. Әлеге альбомны иң элек безгә ветераннар советы список җибәрде. Без ул списокны классларга үзара бүлдек тә, һәм балалар әлеге кешеләрне барып, өйләрендә фотографияларын алып, шул кешеләр турында, ветераннар турында мәгълүмат туплап кайттылар. Яшь буын безгә тынычлык бүләк иткән әби-бабайларның гыйбрәтле язмышларыннан тәрбия алып үсә. Сугыш кайтавазы елда бөек җиңү көннәрендә хәтерләрдә яңара. Кан койган һәм тылда җиңүне якынайткан әби-бабаларыбыз рухы бүген дә безнең арада. Алар үлемсез. Без сезнең белән горурланабыз һәм халкыбызда баш иябез. Шушы көннәрдә район балалар иҗат үзәгендә без бергә Балалар халык иҗаты республика фестиваль конкурсының муниципаль этабы төгәлләнде һәм гала-концерт булып үтте. Ай дәвамында районыбыз мәктәбе укучылары һәм өстәмә белем бирү укытучылары төрле номинациядә көч сынашты. Ни өчен укытучылары дибез? Чөнки бу бәйгә балалар аша аларның хезмәт җимешенең нәтиҗәсен күрсәтүдә һәм әлбәттә инде укучыларның да ни дәрәҗәдә талантлы булуларын ачып бирү. Вокал, соло, инструменталь ансамбль, нәфис сүз, театр сәнгате, рәсем, хореография, гамәли сәнгать барлыгы 10 номинациядә 200-дән артык бала катнашты. Безнең күбрәк катнашты шушы конкурста инде. Түгәрәкләрдә шөгыльләнүче балалар һәм алар без аны менә шулай итеп ел азагына куябыз, ел азагына. Алар шушында ел буе нәрсә туплаганнар, нинди белемнәр туплаганнар, нинди шөгыльләр, нинди күнекмәләр алганнар. Алар шуны инде безгә шушы конкурс барышында күрсәтә алдылар. Муниципаль этапта призы урын алучы егет-кызлар Күкмарада фестивальнең зона этабында да катнашып кайтканнар. Гала-концертта исә конкурсның муниципаль этабы җиңүчеләре катнашты. Аларның чыгышына таң калырлык. Әйтик, Шәмәрдән лицейында өстәмә белем бирү педагогы Илназ Хуҗинның бию коллективы чыгышы беренче урынга лаек булган. Кавказ бию опкилек сүз белән балалар бик теләп әзерләнәләр конкурска. Мөгаен булай карасаң, конкурс әйбәт шундый эштәлекле дип әйтим инде ясалган. Рәхмәт ясаган кешеләренә, оештырганнарына. Балалар конкурста бик катнашып телиләр. Аларның желанияләре дә бар, стремление дә бар. Инде концерт барышында призлы урын алучыларга бәйгене оештыручылар диплом, рәхмәт хатлары һәм акчалата бүләкләр тапшырды.
Узган шимбәдә Соба район мәдәният йорты спорт залында төрле категория мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр арасында өстәл теннисы буенча Татарстан Республикасы беренчелеге һәм чемпионаты булып узды. Уен барышын Гөлшат Галиәкбәрова күзәтте. Бу көнне теннис ярышларында үз көчләрен сынап карау өчен республиканың 13 районыннан 86 спортчы килде. Ачылыш тантанасында Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Равил Гасимов, Татарстан Республикасы оешмасының физкультура һәм спорт җәмгыяте рәисе Фәрида Сафиуллина, паралимпия чемпионнары якташыбыз Рушамин Нагулов һәм Ирина Поляковалар катнашты. Нык ихтияр кешенә ия якташыбыз теннисчы Раил Галиәкбәров һәр ярышка ныклап әзерләнә. Аңа Татарстан Республикасының физик культура һәм спорт отличнигы тамгасы тапшырылды. Әлеге бәйгегә спортчылар үзләре көн сайын җиңәргә тиешле авырлыкларны читкә куеп килгәннәр. Мөмкинлекләре шикле спортчыларның ихтияр кешенә һәркем сокланырлык. Барыбызда белгәнебезчә, монда бит инде мөмкинлекләре шикләнгән спортчылар катнаша. Мин аларны мөмкинлекләре шикләнгән дип әйтмәсем, аларның тырышлыклары, үз өстендә эшләүләре чыннан да бик зур ихтияр сорый. Инде алар менә үзләренең өстендә ничек эшләгәннәрен шушы ярыш дәвамында безгә аны күрсәтәчәкләр. Көләш йөзе Миләүшә Хәсәнова яныннан кеше өзелеп тә тормый. Әле күптән түгел генә 50 яшьлек юбилеен кашлаган ул. Чит илләргә дә барып кайта. Сабада үткән чемпионатка килер алдыннан гына Иорданияга сәфәр кылган. Спорт аңа яшәргә көч өстәп тора. Теннис уйный башлауына исә 3 ел. Теннис уйнаган вакытта бөтен гәүдәңә әйбәт физзарядка була. Өйгә кайтканда көчкә атлау, көчкә керәсең инде өйгә. Кәвет кагына авасың инде кайта 4 сәгать тренировка вакытында инде. Әй, чынлап та менә Ирина Полякова безнең паралимпик чемпионка бүген килгән уйнарга. Әле киләм. Ирина әйтәм, син нәрсә килдең? Әйтәм, мин беренче журналлар әйтәм. Хәзер килеш мин икенче журналларга тиеш булам инде. Инде дип көлештек. Шулай дип инде. Юк, бик күңелле кеше бит онша сайна чистай кызы килде уйнарга, Күкмара кызы килде. Мин уйныйм, Ирина уйныйм. 4 кеше инде уже коляскада. Башка төр спортларда бит коляскада хатын кызлар бик сирәк килә. Шәптер хатын кызлар, ирләр, хатын кызлар име, спортны уйлап бетермиләр. Спортка катнашмыйлар. Шәптер үзләрен карамыйлар алар. Спорт катнашсаң үзеңне йөзеңдә елмаю да барлыкка килә. Үзеңнең фигураң да матурлана. Шулай спорт сила, спорт көче. Өстәл теннисы буенча Татарстан Республикасы беренчелеге катнашучылар өчен бер-берсе белән аралашу, көчләрен сынап карауда булды. Одна информацион программасында бүгенгә менә шулар. Барыгызны да якынлашып килүче 9 май җиңү көне белән котлыйбыз. Безгә матур тормыш бүләк иткән әби-бабаларыбызга олы рәхмәтләребезне белдереп, рухлары каршында баш иябез. Аларның даны мәңгелек. Безнең һәм киләчәк буыннар тормышы гел шулай тыныч булсын. Хәзер чыгарылышыбызны реклама дәвам итә. Аннан соң без сезнең белән җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.